ыстық барамыз. Проекты декнатор бары. Быйыл біздің Оренбургта өтті. Һәм инде менә Түркменстаннан килгән татар кызыбыз шунда туып үсеп, шунда булган җиңүче алды һәм сезнең инде машиналарны бирдек. Türkmenistan'da kuruluşken Tatar Kızı 2025 җиңүчесе olarak sizlere bir bırakmak sizden bir resimle Tatar Kızı 2026 belgesini Türkmenistan'da ütkürür biz deyip ümitleniriz. Ben Türkmenistan'da okudum, ben okutuşu bulup işledim. Onda 3 yıl hem bana şu belge kilip Tatarcha Әбисе? Әбисе? Bizga o'rnaksiz. Если получать или если bizga shunday matn fotografiyalar. Tamam. Mana Umid og'ay. 120 yillar bo'lg'achda mana shunday byustlarni әзерләп, bugun so'ngan siz davlat xizmatlari bergachdan bu sertifikatni beramiz. Biz Omskka ketdi. Tamirxon Dalasha Elber biz Vladivostokdan. Müsacele kileşen inde nige Оренбургка. Андар безнең Красноярскта егете бар, килик зарында. Безнең бу төп урманчы. Красноярсканың төп урманчы гомер буе 55 яшында туып, үсеп, бүтән эшләрне, бүтән татар авылларын, бүтән эшләрне, мәчетләрне алып бара. 10 шит илдән барлыгы 4 ил татар эшмәкәрләре катнашында уза. Төрле şirket җитәкчеләре Массакүләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнаша һәм быелгы форум Татарстан Республикасы Сәүдә сәнәгать палатасы белән берлектә уза. Төркия, Венгрия, Казахстан, Үзбәкстан, Кыргызстан республикаларының генераль консуллары да катнаша. Хәерле көннәр, исәнмесез барыгызга да хуш килдегез. Бик шат сезне күрергә, һәммәгезне тыңларга. Менә һәр чыгышны ниләрен язып бардым. Әлбәттә, менә үзегез шундый уңышлы эшмәкәрләр, шул чакта сез үзегезнең татарлыгыгызны, телебезне, динебезне, республика белән элемтәне саклауда зур өлеш кертәсез. Шуңа күрә без сезгә бик зур рәхмәтле һәм менә шундый очрашулар алар безнең өчен менә ниндидер бер шатлык. Менә чынлап торып әйтәм, мондый менә шундый булган кешеләр, менә монда нинди генә өлкәдән, чит илләрдән дә бар. Шуңа күрә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бергә булыйк, дус булыйк. Дөньялар җиңел түгел, аңа карамастан бу авырлыкларны без бергә булганда җиңеп чыгабыз, анда бернинди шик юк. Сезнең Ходай Тәгалә сезгә исәнлек бирсен. Калганы барсы да бар. Сез тырышлар булганнар, Ходай Тәгалә исәнлек бирсә, калганын барсын бергә булдырабыз. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Тарихи, рухи ватаныбыз, таяну нуктасы, Казаныбыз татар дөньясының мәркәзе. Бу тарихи чарада Россия Федерациясының 68 төбәгеннән 27 чит илдән 1000 кеше катнашты. Һәм бүгенге хисап нигезендә чарада 1 миллионнан артык кеше катнашты. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура тарафыннан бик актив эш алып бара. Бу юнәлештә аның төп эшләренең берсе ул узган елларга кадәр дә бүгендә милләтләребезнең абруен күтәрә. Хәзер җәмәгать игътибар экранга. Наша республика опорный регион страны. Ортак хезмәтебез нәтиҗәсе көчле икътисад, социаль иминлек, уңайлы мөхит, милләт ара һәм конфессия ара тынычлык һәм татулык. Күптән түгел безнең заводта бик мөһим вакыйга булды. Самара өлкәсенең губернаторы Вячеслав Андреевич Федоришев белән Татарстан Республикасы премьер-министры Гранбасары Василий Габдулгаевич Шахразиев бергәләп килеп безнең эш белән таныштылар. Татарлар белән очраштылар. Губернатор да Василий Габдулгаевич да безнең эшчәнлегебезне һәм безнең дуслык татар оешмасының активлыгын югары бәяләп рәхмәтләрен җиткерделәр.
Вятские Поляны являются моногородом. Предприятие, которым я руковожу, градообразующим. Деятельность Конгресса татар как областной общественной организации направлена на развитие, сохранение, защиту самобытности, культуры, языка, традиций и обычаев татарского народа, проживающего на территории Кировской области. При финансовой поддержке Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалевича Миниханова, при личной поддержке Василия Габдальгаязовича Шейхразиева в городе Кирове в этом году была капитально отремонтирована историческая мечеть, которая была построена в начале прошлого века и которая не видела никакого ремонта. Ризу рахмат сизга от всех мусульман Кировской области. Мы гордимся такими соседями, как Татарстан, и стремимся сделать свой регион, отдельно Вятские Поляны и Вятско-Полянский район, максимально похожими на наших добрых соседей. Моя мама в детстве меня приучила к тому, что в гости нельзя ходить без подарков. Уважаемый Рустам Нургалевич, в рамках проведения специальной военной операции для борьбы с FPV-дронами противника я бы хотел вручить подарочный сертификат на получение 25 гладкоствольных карабинов модели «Вепер» производства молоторужия бойцам из Республики Татарстан. Иң мөһиме киләчәк турында сөйләшер өчен җыелдык. Бу киләчәкне без гасырлыча традицияларга таянып һәм яңа бизнес практикаларны кертеп, үз кулларыбыз белән төзибез. Төмән өлкәсендә татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясе 2012 елдан эшләп бара. Безнең ассоциация исеменнән мин бөтен җаваплылык белән әйтәсем килә. Без җирле татар эшмәкәрләрен берләштереп кенә калмыйбыз, яңа татар кодны да төзибез. Безнең феномен турында, ул бөтен безнеке халкыбызда бар. Без аны күрдек шул проектларда катнашканда. Башкортстан Республикасының Авыргазы төбәгенең Әкмәр авылында туып үстем. Соң күкрәк ягына 2025 елның 1 июлендә чыккан мәктәп киемнәренең республиканың флаглары урнашкан. Сезнең алдыгызда уртанчы сыйныфларда укучылар көндәлек актив киеме һәм урамда үткәрелә торган парад бәйрәмнәр Оешмасы ағзасы эшмәкәр Михайлов Анатолий Николаевна. Эшмәкәр Хажиуллин Илдар Гыйлмебаяновна. Вокалчы артисты, солисты Кулахметова Флюра Нафит кызы.